инде менә җидесе көнне, җидесеннән сигезенә күчкән кичтә, төнлә Йолдыз авылында янгын барлыкка килүгә, шунда ук бөтен дөньяда яшәп, сибелеп яшәүче милләттәшләребезгә бу хәбәрне җиткердек һәм милләттәшләребез кулларыннан килгән кадәр бөтен төбәкләрдән сезгә ярдәм итәргә ашкындылар һәм бу ярдәмнәр әле бүгенге көндә дә дәвам итә. Алла бирсә инде, менә без хәзер июнь аеннан башлап төзелеш эшләренә керешәбез. Алла бирсә, сез кайтуга инде, бәлки, кайбер өйләр дә калкып чыгар Йолдыз авылында. Һәм инде минем теләгем шул, сез әти-әниләрегезгә әйтегез, беркая да китмибез, Йолдыз авылыннан беркая да китәсебез килми диегез, ярыймы? Шадринскига да, Курганга да, Төмәнгә дә, Чиләбегә дә китмибез, үзебезнең авылыбызда, Йолдызда каласыбыз килә диегез. Чөнки сезнең калуыгыз белән мәктәбебезнең дә сакланып калуы шуның белән бәйләнешле. Безгә Йолдыз авылының, кечкенә авылының мәктәбен дә саклап калырга кирәк. Ярыймы, балалар? Беркая да китмәгез, ярыймы? Әйтегез әти-әниләрегезгә, безнең китәсебез килми. Чөнки мин бик күп авылларны күргәнем бар, татар авылларын. Ләкин Йолдыз кебек, Эчкен кебек матур, табигате шулкадәр матур, урманнар, елгалар буена урнашкан, күлләре булган шундый авыллар бик сирәк. Әле менә, Алла бирсә, Алла бирсә инде, элеккегедән дә матуррак булып Йолдыз авылының калкып чыгачагына, шундый шау-гөр килеп торачагына без ышанабыз, иманыбыз камил. Сезгә тагын бер тапкыр монда Татарстанда матур гына ял итәргә насыйп булсын. Тагын матур очрашулар насыйп булсын безгә, Актанышта да, монда да. Конгресс шундый зур эшләр алып барды һәм, әлбәттә инде, безнең министрыбыз Илсур Гәрәй улы Һадиуллин да безгә шул ук төнлә шалтыратып, Йолдыз мәктәбенә без ничек булыша алабыз, дип әйтте. Шуннан соң без инде менә шушы лагерьлар, безнең беренче июньнән лагерьлар башланып китә һәм менә сезнең укучыларыгызны менә шушы лагерьларга без чакырырга дигән карар килдек. Әлбәттә инде, без моны үзебез генә эшләп чыга алмас идек, бары тик безгә Конгресс татар булышты. Юл чыгымнарын, бүген менә сезгә шундый матур музей, музейларда булдыгыз, Казан Кремлен карадыгыз, экскурсия оештырдылар, ашаттылар, ошадымы? Хәзер тагын обедка алып баралар. Шуңа күрә сезгә матур яллар телибез. Без сезгә һәрвакыт ярдәм итәргә әзер. Мы вам готовы помочь по разным позициям, и по культуре, и по спорту, и по образованию. Поэтому есть прекрасная возможность. Давайте будем общаться тесно, обращайтесь по любым вопросам и получите вот от этих моментов все самое лучшее: знание, дружбу. Карина, ә сиңа Казанда нәрсә ошады? Миңа ошады экскурсия емне булды, интересно, бик ошады озеро, экскурсовод бик әйбәт сөйләде. Церковь, мечети понравились. В лагере хочу я улучшить татарский язык чуть. Но лучше разговаривать по-татарскому. Потому что в деревне там у нас все русские почти, ну, половина. И мы разговариваем на русском. А так только с родителями на татарском разговариваем. А как проходят уроки татарского языка? Татарского языка? Мы сидим, разговариваем, пишем, переводим. Ну, в первую очередь найти новых друзей, подучить татарский язык еще, чтобы меня побольше научили, чтобы там побольше людей было, чтобы там много навещали их. Берсен дә выбирать итмәдек, просто янган әниләр, әтиләре, янган өйләре, бер нәмәсез калганнарның шул балаларын алып килгәнбез. Но бораларын да инде янмаганнар да, безнең икенче авылдан да, но аларны да желаниеләре булды, теләкләре булды. Авыр фаҗигадән чыгу өчен нәрсәләр эшләнә, ниндидер менә психологлар белән эшләүләр бармы, әти-әниләр беләнме, ничек балаларны бүгенге тыныч тормышка кайтарасыз? Ну, беренчедән үк, беренче көннән үк безнең психологлар булдылар. Алар эшләделәр әти-әниләре белән дә, и балалар белән дә. Бар иде шундаен балалар, кайсылары бик курыкканнар, алар пожарның үзендә үк булганнар. Кайсы балалар, күбесе инде эвакуировались, эвакуациядә булдылар. Ә балалар да бик курыкканнары да без ондаенны күргәнебез юк, белгәнебез юк. Вот видели такое. Это бик куркыныч бу. Бик ул моментально. Ике-өч сәгатьтә безнең авыл уже юк. Безнең яклар, менә безнең беренче өйләр урман кабатында ук, алар уже ярты сәгать эчендә весь янып беттеләр. Собаки не начали убегать еще. То есть я их кричу, типа говорю, убегайте, убегайте. Они наоборот спрятываются в дома и все. И последние слова были мамины, это закрою дверь на замок и все. Там уже мы поехали. А потом мы стоим возле клуба, нам уже сосед говорит то, что мы все, сгорели уже два дома. Когда обратно приехал и увидел, что у тебя уже Да, практически дома нет. Равнина. Даже заборов не осталось никаких. Все. Это, в общем, пепел вот этот. Смотришь, с другой стороны, смотришь, дым вот этот красный, все. Все. Что думают родители, уехать или остаться? Сам ты как, остаться хочешь? Да. Так как тут у меня половина друзей остались сейчас живы, дома, я тоже хочу остаться. Тот день мы первый день просто играли в футбол на поляне с друзьями. Потом приезжает друг и говорит, там вон дым есть. У нас так достаточно часто такие пожары были. И мы не обращали внимания. Потом дым все больше и больше, ветер поднялся сильный. Мы с моим другом пошли домой, к нему домой. И потом смотрим, а уже дым все уже. Там сторона вообще все в дыме большом, густом. Мы испугались, пошли по домам. Моя мама не паниковала, начала собирать свои вещи, документы. Папа начал... У нас очень много солярки было, он солярку перетаскивал в поле, чтобы, если даже она загорится, чтобы не причинить вред соседям. Когда мы уезжали в соседнюю деревню, мы все уже, там уже пожар был, моя мама поехала, я с родителями поехал спасать сейф с мамы на работе, чтобы документацию сохранить. Потом мы когда в Кодино сидим, нам соседка говорит, что все, наш дом сгорел. Потом брат поехал туда и присылает фото. Я первое время очень был расстроен, и первые 3 дня моя мама плакала сильно. Потом уже смирилась, говорит, что все, уже время не вернуть. Мы всегда думали, что папа мой не верил, у нас сгорело там больше 11 скотин, там коров, быков, телят. И моя мама из-за них больше всего плакала, потому что ей было их жалко. Мой папа не верил, что будет такой пожар, потому что мы жили за речкой, а думали, речка нас спасет. А там был такой верховой пожар, и он не спас, речка не спасла. Страшно было? Очень. Мы когда уходили, уезжали уже с деревни соседнюю, там уже горели первые дома, мы с родителями хотели больше всего спасти. Мы не верили, конечно, но все-таки были, охранялись и думали, спасались от дыма густого, чтобы не задохнуться. Оказалось такое. Уже забывается или все-таки тебе страшно еще жить? С одной стороны, забывается, что там и гуманитарная помощь помогает нам. Там вроде, потому что у нас осталось достаточно коров, там половина из 21, 9, по-моему, осталось. И нам помогают, нам привезли вагончик, мы там начинаем уже жить, обустраиваемся. Гуманитарную помощь привозят, еду, одежду. Я успела спасти своих вещей, только 2 рюкзака с одеждой и все, маленьких. У меня первое время вообще одежды не было. Но потом, как только гуманитарную помощь привезли, уже нормально все было. Потом уже деньгами начали помогать. Когда гуманитарная помощь приехала, да, все-таки уже какая-то надежда появилась, наверное, да? Да, появилась. Все были рады. Когда первый раз приехал, после пожара меня родители не брали с собой в деревню. Я первое время в Шадринске жил. Потом я приезжаю, а там возле клуба у нас такое количество одежды, я вообще удивился очень. Думаю, на свете есть добрые люди, которые помогли. Родители как? Хотят в деревне остаться или переехать? Хотят переехать в Шадринск, но я пытаюсь их отговорить, потому что у меня тоже много друзей осталось. Вот это мой моего друга один везение просто, один дом остался на всей улице. Ну вот после того, как гуманитарную помощь привезли, нам стало легче, но все равно жалко было деревню. Сгорела почти полностью, осталась одна улица и один дом. Син авылыңны бик яратасың бугай, әйме? Яратам. Бабушка әйтә, өйне сатам да и кайтып китә, я не хочу. Монда школ, дуслар минем.